ир кеше үзенең улы белән, әни кеше үзенең кызы белән мунча керә аламы? Әүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлбәттә керергә мөмкиннәр. Әти кеше үзенең улы белән, әни кеше үзенең кызы белән. Ләкин шунысын онытмаска кирәк. Безнең күрсәтергә ярамаган җирләребез бар. Мәсәлән, ир кешенең кендектән алып тиз астына кадәр, шулай ук кызларның да үзара кендектән алып тиз астына кадәр җирләре капланган булырга тиеш. Әгәр шушы җирләре капланган булса, мөмкин мунчага керергә әнисенә кызы белән, әтисенә улы белән. Ә ул капланган җирләрне ничек җуаргасың инде гомумән? Менә шундый сорау да бирим инде, әгәр дә бу сорауны бирергә яраса. Ул капланган җирләрне үзең хәтта карамыйча, текәлеп карамыйча, кеше күрмәгәндә, ялгыз гына булганда, ул ышкып шулай юыла. Ләкин анда ул җирләреңгә, гаврәт җирләреңгә үзеңгә карауда мәкрух, киңәш ителми.